Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Чол шәһәр судында пенсионер хатынны чүкеш белән кыйнаган ир-атка сак чарасы сайланды. Суд нинди карар чыгарды? Кар яву дәвам итә, Чаллы юлларында хәлләр ничек? Кар яву дәвам итә, бүген Чаллыда кайбер проспектларда һәм урамнарда бөкеләр барлыкка килде. Машина йөртүчеләр фикеренчә, шәһәрдә күп кар яву нәтиҗәләрен җиңә алмыйлар һәм алар киләчәктә нәрсә булыр дип борчыла. Алда кыш һәм тагын күбрәк явым-төшемнәр көтелә. Тулырак алдагы материалда. Ирина Галиеваның машинасы карда баткан, аңа ярдәмгә башка машина йөртүчеләр килә. Бары тик уртак кыш белән генә чит ил машинасы кар тоткынлыгыннан чыгарыла. Очень плохо чистят дороги. Я уже не первый раз застреваю за эти 2 дня. Очень плохо. Спасибо всем, кто помог, вытащил. Нариманов урамында исә бөтенләй зур бөке барлыкка килгән. Бу пик сәгатьләрендә генә түгел, бердәге участокта хәрәкәт көндез дә кыенлаша. Шоферларга колонналарга тезелеп, юлларда авария килеп чыкмасын өчен ашыкмыйча барырга туры килә. Ләкин бу хәл ачуны да чыгара ди чаллылар. Безобразие, полнейшее безобразие. Город совершенно был не готов к снегопаду. 1,5 часа до Зяби, 1,5 часа обратно. Сложно. Сегодня очень тяжелое движение. На работу опоздал на 15 минут. Сейчас вот опять выехал по делам, опять стою в пробках. Автомобиль сөючеләр билгеләп үткәнчә, башка проспектларда да шундый ук хәл. Юллар начарак инде. Чистартмыйлар инде. Шул ук вакытта шәһәр администрациясе автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре тәүлек әйләнәсе эшли дип хәбәр итә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Шәхси гаражына керүне тыйганнар. Бу проблема белән безнең редакцияга гараж хуҗасы Раиса Гыйниятуллин мөрәҗәгать итте. Октябрь ахырыннан ул һәм аның арендаторлары гараж кооперативы территориясенә үз машиналарында керә һәм клиентларны кабул итә алмыйлар. Бу мәсьәләне минем хезмәттәшем Айзлә Шәймөхәммәтова ачыкларга тырышты. 2013 елда Раис Гыйниятуллин гаражларны һәм гаражлар астындагы җирләрне үз милкенә сатып ала һәм үз автосервисын ача. Автомобильләр килгән территорияда вакыты шикләнмәгән килешү төзелә. Әмма яңа хуҗа килгәч барысы да үзгәрә. Ул Раис Гыйниятуллинга һәм аның арендаторларына гаражларга керүне тыя башлый. Шул ук вакытта безнең документлар буенча бернинди тыюлар да юк. Яңа хуҗалар үз документларын күрсәтмәгән дип билгеләп үтә Чаллылы. Соңгы вакытта октябрьнең 14-ндә микән ул миңа предъявить итте, что управляющий әйтте миңа, хозяины әйтте безгә, что бу гаражларга кирмәскә капканы бикләргә кушкан управляющийга и безне кертмиләр гаражларга. Мин үземнең гаражыма керә алмыйм. Хәзер Раис Гыйниятуллин һәм клиентлары да гаражга керә алмый. Кайберләре хәтта үз автомобильләрен ала алмый. Чөнки гаражлар алдында бетон блоклар урнаштырылган. Шулай ук объектка икенче яктан да керү мөмкин түгел дип билгеләп үтте Чаллылы. Алар 70 сантиметрга түбән, чем теге яктагы гаражлар. Шуңа күрә теге яктан монда беренчедә керә алмыйбыз. Даже керәм дигәндә дә сүтә калсаң стеналарны. Монда блок өстәге бөтенләй бер кыйлырга да төшергәне может. Шуңа күрә аларга тотынырга ярамый. Әлеге проблемага ачыклык кертү өчен без шулай ук юристка мөрәҗәгать иттек. Ул аңлатканча, милекче үз хокукларын бузуны туктатуны таләп итә ала һәм милекченең күршеләренең һәм таләпләренең теләсә нинди дәлилләре башка кешеләрнең законлы мәнфәгатьләре һәм хокуклары белән исәпкә алынырга тиеш. Считаю, для начала необходимо понять, кто выставил эти блоки. Если никаких информационных табличек нет, необходимо обратиться в полицию, поскольку вышеуказанные действия нарушают права собственника. Полиция, в свою очередь, зарегистрирует нарушение, опросит собственников и свидетелей. Илнар Сафин билгеләп үткәнчә, әгәр бу ниятләп эшләнгән һәм законсыз гамәл булып чыкса, бу очракта кеше җаваплылыкка шул исәптән киртәләрне бетерү буенча матди җаваплылыкка тартылырга мөмкин. Шулай ук параллель рәвештә муниципаль берәмлек архитектурасына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Росреестр БТИ участокларның шикләрен һәм аларның хукук ияләрен билгели. Әгәр дә сервитут кулланылышы бар икән, ул шулай ук теркәлергә тиеш дип белдерде юрист. Айзлә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар.
Бүгін Шолы шахар судындан пенсионер хотынны шүкіш білән қиынаған иротқа соқ шарасы сойланды. Исігізге тішірі біз кеше біз туғаннар арасындағы қаршылық турында сөйлеген едік. Ғадеттен тыш хәл иленші комплекстағы йортларының бірсінде болған. Текшіру версиясы бойынша 28 ешлік ир егіт әбісі білән толашқан. Ол исірі хәлді болам. Шүкіш тұтып хотын қызға тәнінің түрлі үлішлеріне кем дегенде 10 тапқыр соққан. Сот отырышы залында менің қызметтәшімде болып қайтты. Вы расскажете содеянное? А что стало причиной? Как? Я не знаю. Сожалеете? Да. Күз астында синяк һәм бик тыныч. Судта сорауларга ул бер тыныч җавап бирә. Гаепләнүчеләр эскамиясендә 28 яшьлек ир егет. Тикшерү версиясы буенча ул берничә көн эшкән. Әти-әнисе белән талашмасы өчен ул бәхетсез кичне өйгә кайтмый. Гаепләнүче әбисе янына китә. Ләкин аның белән конфликт килеп чыккан. Ират шүкеш тотып, аның тәненең төрле өлешләренә 10 тапкыр суккан. Мөгъҗиза белән генә әби кеше исән калган. Что позволяет обоснованно ходатайствовать об избрании в отношении его меры пресечения, связанной с изоляцией от общества. По мнению следствия, обвиняемый, находясь на свободе, может продолжать заниматься преступной деятельностью, может скрыться от органов предварительного следствия и суда, либо может угрожать участникам уголовного судопроизводства. Кроме того, он лично знаком с потерпевшей и свидетелями по данному уголовному делу, известен круг их общения, место проживания, в связи с чем может оказать давление, угрожать участникам судопроизводства. В связи с чем полностью поддерживаю ходатайство, прошу удовлетворить, избрать в отношении подсудимого меры пресечения в виде исключения по стражу. Гаепләнүче дә, аның адвокаты да сак астына алу рәвешендәге сак чарасы сайлануга каршы түгел. Һәм шулай итеп гаепләнүче СИЗОда 2 ай үткәрәчәк, ягъни 2024 елның 21 гыйнварына кадәр ул сак астында булачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, яңалыклар. Яхшы эшләр дәвам итә. Бүген Шолда чираттагы гуманитар ярдәм әзерләнде. Ул Лисичанск һәм Рубежный халкы өчен бирелгән. Студентлар, булачак укытучылар, югары уку йорты укытучылары, яшь гвардиячеләр озак саклана торган азык-төлек җыя. Гомуми авырлыгы 900 килограммнан артык тәшкил итә. Битараф булмаган шәһәр халкының нәрсә китерүе турында алдагы минутларда сөйләрбез. Югары уку йорты һәм колледж студентлары, укытучылар, яшь гвардия активистлары товарны төрле тартмаларга бүләләр. Берничә көн эчендә алар 900 килограммнан артык гуманитар ярдәм җыя алганнар. Бу карабодай, дөге, борчак, шикәр, макарон, коры печенье. Исемлек шактый узын. Моннан тыш Лисичанск һәм Рубежныйга шәхси гигиена чаралары да җибәреләчәк. Студентлар әйтүенчә, яшь гвардия активистлары акция игълан иткәннән соң күпләр шунда ук җавап биргән, читтә кала алмаганнар. Алар хәтта ярыш та үткәргән. Стараются принести как можно больше, даже соревнуются, я знаю, что по группам, кто больше принесет. И это огромная благодарность, и это показывает, насколько у нас неравнодушные студенты и педагоги, и сотрудники работают. Я принял участие в этой акции, потому что мне не безразлична судьба тех людей, которые проживают в Лисичанске и Рубежном. Так как я уже упомянул, что мне не безразлична судьба, то и в последующем я намерен принимать участие в таких подобных акциях и мероприятиях. Мен бұл акцияларға тігілін ери башладым. Бірінші курсқа келгеш, мен бұл акцияда қызықтырды. Шул біз Лисичанск, Рубежный балаларына, кішілеріне buluşa алабыз. Аларға бұл вақытта нықта ярдәм керек. Алар чыннан да Россияның яңа төбәкләрендә яшәүчеләргә беренче тапкыр гына ярдәм күрсәтмиләр. Шул ук вакытта һәр очракта да акция зур уңыш казана, ә катнашучылар саны арта бара. 4-нче акция була безнең волонтерларның, студентларның. Без җибәрәбез 2 шәһәргә, Лисичанск һәм Рубежное. Монда без крупалар җыйдык, шикәр, май. Студентлар бөтенесе дә җыелышып катнашканнар бу акцияларга. Әлфинур Галиәкбәрова билгеләп үткәнчә, бу акция соңгысы булмаячак. Студентлар һәм укытучылар хәйрия эшләрендә актив катнашалар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән мин булыгыз. Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 27 ноября по 2 декабря. ТЦ на Пушкинской, 45-й комплекс.